Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбия бирүче Аллаһы Субханаху Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәнәләребез булса иде. Әгәр Аллаһ Тәгалә үз киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адыштыра алмас. Һәм шулай ук, әгәр Аллаһ Тәгалә үз гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юла юлга күндерә алмас. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, һәм Мухаммад бин Абдулла аның колы һәм илчеседер. Саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асабихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле дин кардашларым. Аллаһның киң рәхмәте белән ошбу көнне, җомга көнне, мөбарәк көнне без монда килә алдык. Һәм Аллаһ Тәгалә ике җомга кылынган хаталарыбызны, кимчелекләребезне үз киң рәхмәте белән гафу итсен, кичерсен һәм кылган изге гамәлләрне кабуллардан кылсын. Бер мәнле менә шулай Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәсәлләм кардәшләре белән җыелган чакта сорау бирә. Мән асбаха минкум аль-яума саиман. Кем сезнең арагызда бүген ураза тота дип. Кто сегодня из вас постится, спросил посланник Аллаха саллаллаху алейхи вәсәлләм, когда был в кругу сахабов. Кем җавап бирә? Абу Бакр. Әнә, дип ул әйтә. Я, я пощусь сегодня. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм дәвам итә һәм сорый: "Фәмән табиа минкум аль-яумул җаназа?" Кем сезнең арагыздан бүген җаназада катнашты? Ягъни мәет җуды, озатты, күмде һәм башкасы һәм дога кылды. Кем? Дип сорагач, когда спросил второй вопрос посланник Аллаха, кто сегодня участвовал в җаназа? Опять отвечает Абу Бакр. Әнә, я. Пәйгамбәребез дәвам итә. Фәмән атама минкум аль-яумал мискина. Ә кем бүген сезнең арагызда мискинне ашатты? Ягъни садака бирде, ягъни ниндидер игътибар күрсәтте. Кто из вас сегодня покормил нуждающегося или дал ему какое-то внимание? Әнә дип җавап бирә Абу Бакр радияллаһу анху. Ул, он, Абу Бакр, опять отвечает я. Фәмән ада минкум аль-яумал марида. Һәм дүртенче сорауны бирә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм, кем сезнең арагыздан бүген чирле, авырта торган, ихтыяҗда булган кешене зиярат кылды? Кто навестил среди вас больного человека? Тиз арада Абу Бакр радиаллаһу анһу җавап бирә. Әнә дип, мин дип. Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәсәлләм әйтә, мәч мәчтәмә'на фи мриин илля дахалал җанна. Кем бер көн эчендә ошбу дүрт изге гамәлне кыла ди, җәннәттә булачак ди. Кто в один день сможет исполнить эти три, четыре деяния, будет в раю. Этот хадис приходит в Сахих Муслим ва Сахих Бухари. В двух достоверных источниках. Карагыз, җәмәгать. Карагыз, ни хәтле без җәннәткә якын, ни хәтле ошбу гамәлләр янәшә генә. Һәм ни хәтле безнең теләгебез булса, ни хәтле без үз көн тәртибен оештырсак, без ошбу җәннәткә, ошбу гамәлләр белән җәннәткә якын булабыз. Насколько близко? Насколько близко мы к раю? Хәтта ошбу көн дәверендә һәрберебез мисал өчен эштә, хезмәттә каядыр. Как мы близко к раю через четыре этих деяния. Посланник Аллаха, саллаху В одном хадисе приходит вообще от, от Табарани, значит, в Жинтаганда, в его сборнике, что если эти четыре деяния соберутся в один день у верующего человека, для него будет рай. Четыре деяния. Ураза тоту, мохтаҗны ашату, җеназада катнашу һәм кем чирли, кем авыртып тора, тот, кто болеет, и посетить его. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте белән ошбу мәчет сез килә торган, намаз укый торган ошбу мәчетебездә дүрт чараны уздырырга була. Без монда мәчеттә эшләүчеләр, хезмәт итүчеләр дип әйтәбез. Без хәзрәтләр, без борчылабыз сезнең җәннәтегез өчен. Сезнең җәһәннәмегез өчен без борчылабыз. Мы переживаем, если Аллах нас выбрал, выбрал Всевышний нас, дал нам вот это вот минбар, знания шариатские. Мы, хазраты, и весь коллектив, который здесь в мечети служит, не работает, а служит, мы переживаем за ваш рай и ад переживаем. Каждый день, каждую ночь мы переживаем, чтобы хватило места в мечети, чтобы было здесь тепло, и чтобы мы жили одной семьей, бер мәхәллә, бер гаилә кебек яшәр өчен. Үз тормышыбызны шәригать буенча алып барыр өчен, сөннәт буенча үз көн тәртибен оештырыр өчен без борчылабыз, без тырышабыз. Һәм без үз көн тәртибендә карыйбыз. Мы еще сами свой распорядок дня таким образом стараемся устроить. Хәзер иң кыска көннәр, сейчас самые короткие дни. Самое лучшее время, чтобы держать уразу. Я обращаю внимание к мужам, мужьям, у которых супруги не могли держать уразу в Рамазан, у которых есть долги. Обратите внимание, сейчас надо возвращать долги. Чуть-чуть осталось до Рамазана. Игътибарлы булыгыз, җәмәгать. Гел шуны әйтәм мин. Гел шуны әйтәм. Көннәр җыела, вәгазьләп, сөйләшеп, субханалла, үз тормыш иптәшләре белән, үз кызлары белән. Җәмәгать, минем дүрт кыз. Берсе кияүдә инде, әлбәттә, аның өчен хәзер аның ире җавап бирә. Әмма ләкин борчылам мин. Уразалары әҗәт итеп калмасын дип, чтобы ураза в долгу не осталась долгами. Обратите на это внимание. Шуңа күрә ураза тоту җәмәгать хәзер авыр түгел, кыш көне. Рамазан килә, кышка таба хәзер. Яз көне булачак Рамазан ае. Әзерләнегез. Әзерләник Аллаһ ризалыгы өчен. Хәтта монда мәчеттә ифтарлар оештырабыз. Дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне, каждый понедельник, четверг у нас здесь ифтары проводятся. Кто уразу держит, может прийти и ифтар сделать. Может участвовать в этом ифтаре, может заплатить за этот ифтар сам и накормить нуждающихся, субханаллах. Условия есть для этого. Участвовать в джаназе, работает целый центр ихсан. Кто хочет участвовать в джаназе, пожалуйста, Рафик бабай күрсәтә, бастыра мәет каршына. Мәетне кем кайчан күргән бар, җәмәгать? Кем аны тотып алган бар? Без туганнарыбызны гына озаткан чакта гына мәетләрне күрәбез, җәмәгать. Ә иң яхшы вәгазь, иң яхшы насихат ул җаназада катнашу. Самый лучший вагаз – это участвовать в джаназе. Кто умеет хорошо среди нас омывать мертвого? Кто? А? Алла сакласын. Әгәр дә синең туганың вафат булса, җәмәгать, ул вакытта баш эшләми, дулкынланасың, борчыласың, каушыйсың. Куллар күтәрелми. Чөнки син хәсрәт кичерәсең, син кайгы кичерәсең, ты переживаешь. Но надо это делать. Кто будет это делать? Кто-то? Или ты своего отца можешь омыть, или брата. Без ир-ат кешеләр, хәтта апаларыбыз да, без ошбу гамәлне эшләргә белергә тиешбез, мы должны знать, уметь это. Әмма, әлхәмдүлилләһ, бар шундый форсат, бар шундый урын, килегез, катнашыгыз, Рафик абыйга килеп, әйтегез, мин өйрәнергә телим, мине бастыра әле янәшә, мин шунда басып торам, мәет каршында. Это мощно, когда ты отрываешься от мирского и омываешь человека, который отдал душу. Бу яхшы вагаз бу. Шуңа күрә анысы да безнең бар, анысы да без оештырдык. Өченче, җәмәгать. Мескенне ашату. Накормить нуждающегося, голодного, җәмәгать. Һәр көнне безнең кайнар ризык пешерелә монда аста апалар белән. Аллаһның рәхмәтләре яусын аларга. Һәр көнне, җәмәгать. Һәр көнне 20-дән артык кешеләрне без ашатабыз. Кайнар ризык белән катнашыгыз шунда. Килегез! Призываю вас участвовать в этом благом деле. Есть, реально есть люди, которым кушать нечего. Есть такие. Приходят в пункт приема 5-6 человек, остальным 12-13 мы раздаем по домам, потому что руки нету, глаза нету, силы нету. И мы стараемся, чтобы это горячее питание было реально горячим, а не прохладным. Надо успеть. Шуңа күрә, җәмәгать, сезне өндим, Аллаһ ризалыгы өчен, кемнең машиналары бар, басыгыз чиратка. Маратка язылыгыз, записывайтесь к Марату, вступайте в группу социального такси. Каждый день нужно развозить это питание. А раз в месяц мы почти 100 человек мы раздаем целый вот такой мешок продуктов питания. Тоже нужный транспорт. Записывайтесь. Будьте в группе социального такси у Марата. Вот вам третья возможность, которую реально мы можем сегодня организовать. Җәмәгать, кем тели, шул вакытын да таба, ул мөмкинчелеген дә таба. Һәм дүртенче, шулай ук, җәмәгать. Кемгә син, әгәр дә чирле кеше булса, кемгә син, мисал өчен, ярдәм итә аласың, нәрсә белән? Кайчакта чирле кешегә хәтта синең йомшак сүзләрең, борчылуың да җитә. Даже хватает 2-3 слова порой тем, которые болеют. Те, которые сидят дома, те, которые лежат в больнице. Альхамдулилля, я хочу сказать, что Аллахның рәхмәте белән в ЦРБ мы открываем новую мусолля, место для намазов. Анда безнең Аллахның рәхмәте яусын, Җәлил хәзрәтебез, ул хәзер вахтада. Можете познакомиться сейчас на вахте Җәлил хәзрәт, который имам этой мечети. Она маленькая мечеть, конечно, но и она не работает все пять, может быть, намазов для всех, она работает для нуждающихся, там, кто лежит в этой больнице. Но в любое время вы можете зайти там намаз почитать. Әмма анардан сез сорый аласыз: хәзрәт, кардәшләр арасында кем чирләп больниста ята, кемгә мин бара алам, кому я его могу посетить? Пожалуйста, он информацию даст. Вот любая возможность. Более того, мы посещаем на дому больных. На дому больных посещаем мы. Тоже есть такая возможность. Җәмәгать, дүрт нәрсә без оештыра алабыз. Дүрт нәрсә, дүрт изге гамәл без оештыра алабыз. Кем аны, менә шул дүрт гамәлне үз тормышына кертә ала? Кем? Бөтен мөмкинчелек бар җәмәгать. Кем аны үзе, менә шулай, хәтта атнага бер тапкыр булсын мул. Уразага кереп, шалтырата Рафик абыйга, хәзер килеп китәм, мәет җуам дип, Марат белән элемтәгә чыга, кайнар ризык таратам дип, илтеп куям дип. Һәм шунда ук кайнар ризык таратканда да ул кемдер чирләп тора, авыртып тора, аңа да кереп чыга. Дүрт гамәлне без җәмәгать бер көн эчендә кыла алабыз. Һәм иншалла шул дүрт гамәл аркасында, шул дүрт гамәл сәбәпле без бәлки өметләнәбез җәннәткә лаеклы булабыз. Возможно, из этих четыре дела, которые мы сможем делать, мы будем достойны рая. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.